Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bugün sin harfi bilen tanışırız. Bu targa yaramay, çünki bizning qalın sot harfi de bar. So, si, su dip qalın okulatran. Amma bugün öyrənə торган sin harfi ул бик йомшак әйтелә. Шуңа күрә се, си, су дип йомшак кына әйтергә тиешбез. Хәзер инде без аны укып китербез. Се, си, су. Син хәрефенең башта язылу рәвеше, син хәрефенең инде уртада язылу рәвеше һәм инде ахырда су. Бәс, сәм, сир. Бездә әйтәләр бит, сер бу дип, сер бирмә дип инде. Араб теленнән алынган сүз ул, менә шушы сир. Әмма ләкин инде сир ул ике тәштитләнгән р хәрефе белән булырга тиеш, әмма ләкин инде язылу рәвеше шундыйрак. Сир. Син, сил, сәфәру. Без әйтәбез бит, сәфәргә чыктым әле, сәфәрдә булдым әле дип. Шулай гарәп сүзеннән алынган. Менә сәфәр. Сәфәр сүзен инде күрәбез икән гарәп китапларында. Димәк, бу сүз сәфәрне юлга чыгуны аңлата инде. Сәкару. Сәкар җәһәннәмнең бер исеме. Куръанда килә шулай ук. Сәкар. Сәбәку. Сәбәку моңарчы булган берәр вакыйга, хәл, ягъни сәбәк. Алдагы булган хәлне аңлата. Сәләфу. Сәләф ул безнең инде борынгы бабаларыбыз, безгә хәтлек яшәгән бабаларыбыз, безгә хәтлек яшәгән буын диек, ул сәләф дип атала инде. Сәмәку. Сәмәк ул балык. Сәмәк. Менә берәр хаҗга манда, гомрәгәме барабыз икән, балык ашыйсыбыз килсә, без ничек дип сорыйбыз инде? Сәмәк дип сорыйбыз, сәмәк бир әле дип. Сәмәк. Фәрасу. Фәрас ул ат, әмма ләкин бу яшь ат айгырга әйтәләр инде. Фәрасу. Мәсләку. Мәсләк ул юл, кешенең бер үз тотышы, шушы мәсләк дип атала инде. Араб телендә берничә мәгънәгә ия мәсләк. Юл һәм үзенең инде кешенең тотышы, мәсләк дип атала. Мәскәну. Мәскән ул кешенең яши торган урыны. Мәскән дип атала. Муслиму. Безнең татар телендә әйткәндә мусульман. Мусульман кешесе муслим була инде араб телендә. Мусрифу, симсиму, әсләмә. Ягъни ислам диненә керде, ислам динен кабул итте. Юслиму. Ислам динен кабул итте. Истейсара. Ястейсиру. Шулай итеп, без менә берничә тапкыр инде укып чыгарга тиешбез. Хәзер тагын бер тапкыр инде кабатлап чыгарбыз. Сә, си, су. Бәс, сәм, сир, син, сил, сәфәру, сәкару, сәбәку, сәләфу, сәмәку, фәрасу, мәсләку. Мәскәну, муслиму, мусрифу, симсиму, әсләмә, юслиму, истейсара, ястейсиру. Һәм шулай итеп, бик күп тапкырлар безгә телебез күнексен өчен, күзебез күнексен өчен бик күп тапкыр укырга кирәк. Көненә ким дигәндә 10 тапкыр инде кабатлап укып чыгарга кирәк. Хәзер инде без язу рәвешен карап китербез. Син хәрефе шулай ук шин хәрефе кебек языла. Әмма ләкин өстендә инде нокталар булмый. Безнең бит шин хәрефендә өстендә 3 нокта бар. Ә син хәрефендә менә ул нокталар юк. Тагын бер язабыз язылышын. Шулай. Бу булды безнең син хәрефе. Әгәр хәрәкәт куйсак, шундый рәвештә була инде. Сә, яки си, яки су.
Хәзер без карап китеребез башында һәм уртасында язылышын. Шундай итеп дулкыннарына бу башы булды. Уртада һәм ахырда. Кенә кермәде. Сә, си, су. Хәзер без берәр сүз белән язып карабыз. Ничек итеп сүз белән килә. Мәсәлән, балыкны өйрәндек без. Гарәпчә балык ничек була дидек? Сәмәк дидек, име? Синне яздык, мимне яздык, кәфне яздык. Сәмәк. Балык булды, сәмәк. Тагын бер сүз син хәрефе белән язып карыйк. Мәсәлән, сәфәр сүзен язып карыйк, юлга чыгу. Шулаймы? Сәфәру. Юлга чыгу, сәфәру. Язып карыйк хәзер айгырны, яшь атны, име? Фәрасу. Шундый рәвештә инде языла. Һәм безгә инде шушы хәрефне истә калдырыр өчен син хәрефен бик күп укырга кирәк. Һәм шушы өйрәнгән хәрефләрне инде дәфтәребезгә берничә тапкыр кабатлап язып чыгарга кирәк. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.